тапшыруның алдагы котлау сәламе Пенза өлкәсе Неверкино авылының Октябрьский авылында якты дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Мәҗитова Рәбига Зариф кызына юллана. Бүген ул үзенең 60 яшьлек саллы юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны кызы Димә, кияве Наил, улы Рамил, килене Раифә, оныклары Амир, Амина, Карим, Айдар һәм Җамил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Бүгенге бәйрәмең соры көз фасылында каршыланса да, кара әле нинди көне матур. Нәк сиңа дип кенә бүген җылы кояш елмаеп кышлар сайрый. Сиңа алар да безнең белән бергә мәдхия җырлый. Кызганычка каршы әнкәй инде 2 ел ялгыз канат кага. Югалтуны авыр кичерсә дә, без балагыныклары аңа бу сагыштан саргаймаска ярдәм итәбез. Зур үсеп, үзебез әтиәниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы. Мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлек дә, балалар тәрбияләүдә булды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Кадерледән кадерлебез. Сиңа озын гомер, имин көннәр, балаларыңның куанышларын гына күреп яшәүеңне телибез. Күңелең тыныч, килер көннәрең матур һәм һәр чак бәхетле бул. Кулларыңнан әни гөлләр тама. Тырышлыгың бар да үзеңнән. И әниебез, һәр чак сәламәт бул. Нур сирпелсен синең йөзеңнән. Тыныч, сабыр, игътибарлы, намуслы, тырыш, тыйнак. Ходай шушы сыйфатларны биргәндер сиңа җыйнап. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә әниебез. Балаларым дип üzülеп тордым, ким-хур итеп безне йөртмәдең. Алтыннан да кыйммәтлерәк әни, синең әйткән һәрбер сүзләрең. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды, Ходай ылыласын үзеңне. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең, гомерләрең булсын бәхетле, бәхетләрең булсын гомерле. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине барыбызның өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Рәбига Зарифовна, бәйрәм мөбарәк булсын. Итәгатьле балаларыгыз кадер-хөрмәтен тоеп 100 яшькә кадәр җитегез. Бәхетле булыгыз. Appak şeşlerini tarab ürgen şakta Uylısındır enkey bizning haqda Tibab gözlerini bizning qaytır yolga Kütesindir indi her bir yolda Işık aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüzgen Bekevlen merhametli senin izgi saf күңелең Uzak yaşan kay şaklık bilen Izgi tileklerini eytip barıbızga Saklanığız deydin yalgışlardan Bizer gümürlerini aklık bulsun canda Zorlanmağız bir de yazmışlardan İşik aldın senin yeşil külem Biz bulmağa şüzgen bekevlen Merhametli senin izgi saf Uzak yaşan kay şatlık bilen
Сізге олыған шақта Йөрәгемдә яшәү көчем арта Гомер күзләремне узган чагымда да Кабатларым миндә бар